Миңа 8 яшь. Мин китаплар укырга яратам. Киләве Сафинның «Кошлар яратучы малай» дигән китабын укыдым. Куян, кишер һәм әтәч. Тер-кетер кишер ашый. Теше үткән куянның кетердәгән тавышка иртүк әтәч уянды. Кикрику, кишер бик күп, кикрику. Ике капчык кишерне куян ашап бетерде. Саран куян кишерне башкаларга бирмәде. Ашаганын ишеттем, күзем белән күрмәдем. Дип кычкыра бу әтәч, һич тынмый кызыл кәпәш. Бар минем дускаем, иң якын сердәшем.